Yağmur астында indi ni işlerge mine деген harauды yol boyu başka zаңқығансы қабатлап келген Зәлифә күшіккен тауық шекілді бысыраққа боялып, етіміріп қалғаны ишік алдында яңғызы басып тұра. Соңғы күндерде ұйқысыздықтан қызарып шүшінген көз қабақтары шыма, ең маңлайына нәзік кенә болып бұзылған тәуге икі ғыр, юққа шәлі астынан сығып, текесіне тылашып тұрған шәшкін шәші, бына-бына қошыларға тұрған қара қойы қаштар, хауықтан көгерген бәләкәй хәрәкәтсіз ирендер қатып қалған. Біз китапсыз бір күнде яшай алмайбыз хәзер. Чөнки китап безнең ярдәмчебез, безнең ул рухи байлыгыбыз булып тора. Менә ошо библиотеканың яңгырак мин Айгөл Ягафарованың китабын кызлар тәкъдим итте. Мин аны балалар язучысы буларак кына беләйем. Бик теләр-теләмәс кенә алып кайтып киттем, берәү генә алдым тойламына, оның килендер әсәрен. Шуннан алып кайтып китеп, укып сыктым да, бик охшап калды. Шуннан килеп икенче китабын алдым. Бұл китап шул тиклем матур итеп язылган, угыш вакытындагы хатын-кызларның берзәмлеген, татулыгын, еңеугә өлеш өндерергә тырышулары турасында еренә иткереп язып чыккан был әсәрде Айгөл Ягафарова. Урман әзерләү эшендә авыр эштә бер-беренә терәк таяныш булырга ла, авыр сактарында, кайгылы сактарында ярдәм итәргә ла, аслыкты ла, бөтәһен ялангачлыкты ла бөтәһен дә бергәләп кичерергә. Олар риза булып, хатта алып кайтырга килгән сактарында ла туганнары кайтмай, ошо урманда фронтка агас әзерләйбез дип тырышып яткан хатын-кызларның батырлыгы турында язылган. Мин теләр идем, халыктың ошо китапты алып, башкортларның килеп укып, элекке мына хугыш вакытындагы хатын-кызларның тормышы, уларның яшәеше менән танышып, bu яшьләргә бу бигрәк тә килешәсәк, чөнки бик матур әсәр булып чыкты. Мин аны ышанып кына алгайным, менә хәзер кызларга бик зур рәхмәтлемен. Бик матур китап тәкъдим иткәннәр. Ул ике китаптан тора. Беренче китабы, икенче китабы. Мин хатта өченче китабы булмаганга кайгырдым, чөнки ошо геройларның тормышының дәвамын, яшәешен тагы ла ишеткем килгән, менә күргем килгән. Өченчеге юк микән дип уйланып укыдым да, ыңгайы бер. Өченчеге юк микән дип, менә ул сынап торды, матур итеп язылган китап. Халыксан, ябай гына, тормыштан һәр төрле авырлыктарын еңеп, көрәшүче хатын-кызларның батырлыгы турында язылган. Менә мин һеҙгә шуны тәҡдим итәм, сибайлылар, китапханаларга йөрөйөк. Ул безнең байлыгыбыз, рухи байлыгыбыз, безнең киләсәгебез менә ошо китаптар менән бәйле. Бер вакытта ла онотмайык. Безне китаптар яшәтә, без китаптарның рухында тәрбияләнәбез. Шуның өчен үзебез дә, балаларыбыз да һәр беребез ошо китапханаларга йөреп, китаптар алып, укып, байыйык, тазарайык, киләсәккә ышаныч менән көн итәйек.